бәйрәм иртәсе безне караучы матур хатын-кызлар. Бүген барчагызга да күтәренке кәеф телим һәм инде әлбәттә ир-атларыгыз ягыннан игътибарсыз калмассыз дип өметләнәм. Бүгенге бәйрәм тапшыруына безгә берничә котлау хаты килде. Шуларның барысын да укып китербез. Беренчесе аның Кабат, Иске Пулатка районы Рамазановлар гаиләсеннән килде. Фәрит Рәхимҗанович, Газиз Фәридович һәм Илнур үзләренең иң якын хатын-кызларын, хатыным, әниебез, әбиебез Асия Расимовнаны, әниебез, әбиебез һәм кодагыем Сара Мусеевнаны, хатыным, киленем, әнием Наҗия Каримовнаны, кызыбыз Ралиночканы, сиңелләребезне Алсу белән Әлфияне, күршеләребез Гөлфия Тәфиковна, Наҗия Абдулкадимовна һәм Мариса Шаһиевнаны ихластан бу гүзәл бәйрәм белән котлыйбыз. Кадерлеләребез, сезне язның тәүге бәйрәме 8 март Халыкара хатын-кызлар көне белән тәбрик итәбез. Хатын-кыз ул тулы бер дөнья. Аның күңеленә мәхәббәт тә, гүзәллек тә, йомшаклык та, иң көчле ана хисләре дә, гаилә учагы җылысы да сыйган. Бүген хатын-кызларның күпчелеге эш белән мәшгуль. Ул балалар да үстерә, йорт җирне дә карый, аны якты һәм җылы итә. Өстәвенә карьера ясый һәм шушы мең төрле мәшәкатьләргә чумып калмыйча, үзенең нәзакәтлелеген дә саклый белә. Буларны бары тик хатын-кыз гына булдыра ала. Сезнең тормышыгыз яхшылык һәм яктылык, мәхәббәт, якыннарыгызның күңел җылысы һәм игътибары белән тулып, йөзләрегез елмаюдан яктырып, нурлар чәчеп торса иде. Котлы булсын бәйрәмегез, сез мөгаен тугансыздыр, безнең бәхеткә генә. Йөртер идек сезне төреп, затлы бәрхеткә генә. Я бәрхете булмыш шунда, я вакыт җитми кала, олы гынах булыр сезне бәхетле итми кара. Аллаһ кыллары түгел без мәхәббәт кыллары. Йөрәкне дә сезнең хакка яна ала торганы. Сөюдә дә талант кирәк, без талантлар, маһирлар. Зөһрә генә булыгыз сез, без һәр вакыт таһирлар. Үзегез генә белмисез, сез безгә бик кадерле. Күпме яшисегез килсә, яшәгез шул кадерле. Без дә риза, сезнең хакка йөзгә чаклы яшәргә. Сезгә карап гомер буе кызлар диеп дәшәргә. Сезнең мәхәббәт йөртә бит, гел алга безне әйдәп. Йөзебезгә карамагыз, без бит үзебез әйбәт. Кадерле хатын-кызлар, игътибарлы Рамазановлар гаиләсе Фәрит Рәхимҗанович, Газиз Фәридович һәм Илнур сезгә дип матур җырда сайлаганнар. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Бас кызым әпипә, син басмасаң мин басам. Бас кызым әпипә, син басмасаң мин басам. Синең баскан эзләреңә мин дә китереп басам. Синең баскан эзләреңә мин дә китереп басам. Бас кызым әпипә, идәннәре селкенсен, идәннәре селкенсен дә
Чираттагы кытлау хаты шулай ук матур хатын-кызлар бәйрәме белән бәйле. Аны безгә Новоспасск бистәсендә яшәүче Ибраһимовлар гаиләсе Фәния һәм Мансур яздылар. Башлап бу бәйрәмнең иң төп сәбәпчеләре яраткан әниләребезне Алсу Софиулловна һәм Руфия Мукаддасовнаны котлар идек. Газизларыбыз безнең, бүген иң беренчедән сезнең бәйрәм. Әйе, чөнки бөтен дөньяны тудыручы кешеләр ул әниләр. Кадерлеләребез, мең рәхмәт булганыгыз өчен, безне шатландырып яшәгәнегез өчен. Алга табада безгә сезнең җылы назыгызны сизеп, кочагыгызда озын-озак бала булып калып, иркәләнергә язсын Раббым. Саулыгыгыз какшамасын иде. Кояш җылысына җыелгандай, сыенабыз әни яныңа. Тормыш ямен, матурлыгын тыйып, яшә әни, яшә тагында. Кайткан сайын синең яннарыңа колаш җәеп каршы аласым. Мең рәхмәт әни тәрбияңә, безнең өчен һәр чак кирәксең. Шул форсаттан файдаланып, без үзебезнең гомеребездә мөһим роль уйнаган бар хатын-кызларны да котлап китәсебез килә. Исемнәрен барысыныкын да атамабыз, алар үзләрен фотолар аркылы күрерләр. Якыннарыбыз безнең 8 март белән сезне бәхетле булыгыз, саулыкка төренеп, озын-озак яшәгез. Карлар каплый әле кыр юлларын, әмма вакыт язга әйләнде. Бәйрәм белән сине туганым, котлы булсын дөнья бәйрәме. Ям истәсен бәйрәмеңә тагын, бар яктылык көнгә әйләнеп. Тырыш, назлы, гүзәл кыз туганым, котлы булсын язгы бәйрәмең. Бәйрәм җиле кага тәрәзләргә, яшьлек кайта җанга, дөньяга, умыр заяшы табу мәлләрдә, кар астында шишмә уяна. Шиксез бәхет теләп кызыл талда, йылкылдаша көмеш бөреләр. Бәйрәм белән эшчән апакайлар, алтын куллы сылу сеңелләр. Кадерле хатын-кызлар, без Ибраһимовлар гаиләсенең теләкләренә кушылып, сезне ихластан котлыйбыз. Бәхетле булыгыз. Rabbim rəhməsinə İdəni bulğarğa Qaytqan sayın dəmli aşı Nazыңнан tuqlanğarğa Böyük Rabbim rəhməsinə İdəni bulğarğa Qaytqan sayın dəmli aşı Nazыңнан tuqlanğarğa Şuların tarala Ənkəy qışsa ininən Ənkəyin isen bulğanıda Qayğılarga iyilmən Böyük Rabbim rəhməsinə İdəni bulğarğa Qaytqan sayın dəmli aşı Nazыңнан tuqlanğarğa Böyük Rabbim rəhməsinə İdəni bulğarğa Qaytqan sayın dəmli aşı Nazından tuqlanğarğa Yarak yolga Şağıp giden Ənkəydə qası bilən Fatihalı yollarımın Kərşak uması bilən Böyük Rabbim rəhməsinə İdəni bulğarğa Qaytqan sayın dəmli aşı Nazыңнан tuqlanğarğa Böyük Rabbim rəhməsinə İdəni bulğarğa
Кайтканы сайын тәмле ашың, назыңнан тукланганга. Алдагы кытлау хатын без Иске Кулатка бистәсеннән алдык. Бүген үзенең икеләтә бәйрәмен, хатын-кызлар көнен һәм дә инде дөньяга килгән көнендә Гөлнара Камилевна Мавлудова каршылый. Шул уңайдан аны тормыш иптәше Рафаил Джафарович, балалары Тимур һәм Реналь, әнисе Рәшидә Исхаковна Халикова, Арслановлар гаиләсе, апасы Рима Камилевна, җизнәсе Гаяз Салимханович, сеңелләре Гөлназ, Гөлшат, Регина һәм энесе Султанчик ихластан кытлыйлар. Йөрәгемнән ташып чыккан хисләр, таң җилләре аша, матур туган көнендә сиңа кытлау булып барып ирешсен, кадерле хатыным. Әгәр дә син ай нурлары булып килсәң, кояш булып иртән килсәң, яшьлегеңнең таңнарында ташкын булып агырмын, бәгыреңә тамчы-тамчы булып тамармын. Гомерем буена кадерлем, булсаңчы таяныр терәгем. Бәйрәмең көнендә кабул ит, ушыңа саламын йөрәгем. Сөекле хатыным, икәү бергә бу авыр тормышта бер-беребезгә таяныч булып, балаларыбызны үстереп, матур гомер иттек. Кадерле кызым, сиңа сыкланып, синең тормышыңа куанып яшик. Алга таба да шулай булсын бу. Кызымның матур көнендә ниләр телим мин хәзер? Тау-тау булып шәшкәләрне сиңа бирергә әзер. Кабул ит син йөрәгемнән чыккан җылы назымны. Бу дөньяга туып кызым, ямьләндердең язымны. Кадерле сеңелем, яраткан апакайыбыз, без дә шатланып сине матур туган көнең белән кытлыйбыз. Һәр чак бергә, бердәм булып, шулай ярдәмләшеп, озын-озак яшик. Миңа әни бүләк итте бәйрәмгә сеңелемне. Белсәгез иде никадәр шатланган күңелемне. Сеңелем таянышым да, ул минем ышанышым. Алдагы гомер юлыма мәңгелек яклаучым. Бәхетле бул, күз тимәсен синең тату гаиләңә. Бүген синең тирә-юньдә бар җир шары әйләнә. Кадерле хатын-кызлар, Рәшидә апа, Рима, Гөлнара, Гөлназ, Гөлшат һәм Региночка, сезне ихластан бүгенге бәйрәм белән шулай ук ир атларыгыз Рафаэль, Гаяз, Реналь, Тимур һәм Султанчик кытлыйлар. Бүген бездә икеләтә бик матур олы бәйрәм. Алып килдек без бүләккә теләкләр бәйлән-бәйлән. Кызларыбыз һәр чак матур, яшь булып яшәгез сез. Сездән башка урын тапмый, бәхетсез калырбыз без. Әлеге хатны төгәлләп, без дә бу теләкләргә кушылабыз. Һәм әлбәттә җир шарының бар изге теләкләрен сезгә юллап җыр яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Тормышларда әле бер үзгәрер, яраларда бар бер төзәлер. Гомер туктап тормый алга чаба, еллар үз эзләрен салып бара. Алмаштырыр язлар ак кышларны, алып кайтыр җиргә ак кышларны. Күңелләрдән куып сагышларны, үзгәртергә теләп язмышларны. Алмаштырыр язлар ак кышларны, алып кайтыр җиргә ак кышларны. Күңелләрдән куып
сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны. Сагышларны шатлык алыштырыр, ялгызларны вакыт кавыштырыр. Күзләр үтә инде дип уйлама, тик моңайма гына син моңайма. Алмаштыр язлар ак кышларны, алып кайтыр җиргә ак кышларны. Күңелләрдән куып сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны. Алмаштыр язлар ак кышларны, алып кайтыр җиргә ак кышларны. Күңелләрдән куып сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны. Өмет йолдызлары ватылмасын, бәхет савытлары ватылмасын. Якыннарга назлы сүзләр дәшеп, яшәү ямын тәмен белеп яшик. Алмаштыр язлар ак кышларны, алып кайтыр җиргә ак кышларны. Күңелләрдән куып сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны. Алмаштыр язлар ак кышларны, алып кайтыр җиргә ак кышларны. Күңелләрдән куып сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны. Күңелләрдән куып сагышларны үзгәртергә теләп язмышларны. Алдагы кытлау хатыбыз Урта Терешко авылында гомер итүче күркәм хатын-кыз, зур хәрефтән укытучы Тәнзилә Тагировна Исхаковага юллана. Аны бүгенге матур яз бәйрәме белән ихластан үзенең 3нче сыйныф укучылары һәм әти-әниләр котлыйлар. Кадерле Тәнзилә Тагировна, бу матур бәйрәмегездә рөхсәт итегез иң беренчедән сезгә олы рәхмәтләр белдерергә. Армый-талмый, сабырлык эчендә безнең шук, шаян балалар белән уртак тел табып, аларга белем бирә алганыгыз өчен. Белем генә түгел, сез аларны кешелекле булырга өндәп, матур тәрбия бирәсез. Барысы өчен дә мең рәхмәт. Ә инде бәйрәм уңаеннан әйтәсе теләкләребез шул. Гасырлар буенча хатын-кызның гүзәл һәм серле образы меңәрләгән иҗади чагылыш тапкан. Ләкин барыбер нидер әйтелми, нидер сурәтләнмичә кала кебек тоела. Бу мәңге шулай булыр. Чөнки сезнең гүзәллекнең һәм камиллекнең шиге юк. Тормышыгыз шатлык белән тулып торсын. Якын кешеләрегез кадерегезне белеп яшәсен. Безнең кыштан арыган йөрәкләребезгә язның беренче җылы нуры булып керүче бүгенге бәйрәм сәламәтлек, бәхет һәм бәрәкәт китерсә иде үзегезгә. Кар астында әле кыр юллары, ләкин вакыт язга әйләнде. Бәйрәм белән сезне, Тәнзилә Тагировна, котлы булсын дөнья бәйрәме. Ям истәсен бәйрәмеңә тагын бар яктылык нурга әйләнеп. Тырыш, назлы, гүзәл якыныбыз, котлы булсын язгы бәйрәмең.
Hürmetli Tanzila Tagirovna, bayram bilan qutlab sizning uchun maxsus jar yangratamiz. Baxtli bo'ling'iz. Quyoshga teng bo'lsin sening umr, shon ko'ngildan tilaymoq tilak. Baxtli bo'lsin bor jirida, salomatlik yursin jetaklab. Sof ko'ngilli bo'lib yashali, yoqdi yuzing tursin yilmayib. Sening esanlikka bizda qarshok, yashigali jonim suyunib. Sof ko'ngilli bo'lib yashali, yoqdi yuzing tursin yilmayib. Sening esanlikka bizda qarshok, yashigali jonim suyunib. Oltinda sen bizga yoqindasin, yaratib seni qadrlim. Yashali bag'rim moliqib jirida, sen deb mening yuragim. Sof ko'ngilli bo'lib yashali, yoqdi yuzing tursin yilmayib. Sening esanlikka bizda qarshok, yashigali jonim suyunib. Sof ko'ngilli bo'lib yashali, yoqdi yuzing tursin yilmayib. Sening esanlikka bizda qarshok, yashigali jonim suyunib. Izgi tilak baxt yo'lim senga, turmushlaring bo'lsin tugarak. Birga esanlikda umr edik, sen bit bizga har vaqt kerak. Sof ko'ngilli bo'lib yashali, yoqdi yuzing tursin yilmayib. Sening esanlikka bizda qarshok, yashigali jonim suyunib. Sof ko'ngilli bo'lib yashali, yoqdi yuzing tursin yilmayib. Sening esanlikka bizda qarshok, yashigali jonim suyunib. Sof ko'ngilli bo'lib yashali, yoqdi yuzing tursin yilmayib. Sening esanlikka bizda qarshok, yashigali jonim suyunib. Sening esanlikka bizda qarshok, yashigali jonim suyunib. Eski Mastyoq ovulundan bizning elektron pochtaga tag'in bir qutlov xati keldi. Aliyev Elzar G'ayazovich o'zining eng yaqin xotin qizlarin, sevimli turmush yurtdoshi G'aliya Davlatshevnani, qizlari Gulnora, Guliya, onig'i Elvinochkani, yangi quvvat qida g'amir etuvchi qaynonasi Rashida Rahimjonovna Yofarovani, kelinlari Guliya Tafiqovnani, ziriklidan qudog'iyi Roza Fatixovna Abaydullinani ixlosdan bugungi motor 8 mart bayrami bilan qutlarga bo'ldi. Ham boshlab oldagi shi'riy yo'llarni yozgan u. "Ey xotin qiz, bikniq organ kebik tuyulganda, ko'z yoshlaring tomchi quyulganda, yashar kishim qolmadi deb ayta ko'rma. Olsu tanglaringni munga turma. Iksiz cheksiz mashaqqatlar urab olsa, yordamchisiz, tayanishsiz yolg'iz qolsang, ko'nglingga nochor o'ylar kirita ko'rma. Oshi bolan talgashindan marjan urma. Yaratirga ayran oz bo'lsa-da o'zingni. Olg'a atla, ranjittirma sen o'zingni. Miskinlanma, ko'sh top tuzatirga yolg'ishlarni.
Hiç biрешмә үзгәртергә була язмышларны. Дөрләсә дә, яндырса да эштә ялкын. Төн артыннан килми калмый барыдыр көн. Төшенкелек, начар кәеф куып җибәр. Шул вакытта көчең артыр, борчу китәр. И хатын-кыз, син бәхеткә лаек шиксез. Аллаһның рәхмәте зур, кудрәте шиксез. Кадерлеләрем, котлыйм үзегезне матур бәйрәм белән. Саулыгыгыз какшамасын, гомерләрегез озын, бәхетләрегез шиксез булсын. Безгә ир-атларга ярдәмче, таяныч һәм терәк булып, мең яшәгез. Сезнең белән без бит мәхәббәтле, мәрхәмәтле, олы җанлыбыз. Сезнең белән шатлыгыбыз арта, сезнең белән кими кайгыбыз. Елмаюлар сезнең илһам бирә, мөлдерәмә күңел бушана. Сездән башка без бер кемдә түгел, бездән башка сез дә шул чама. Кадерле хатын-кызлар, Илзар Гаязовичның бар теләкләренә без дә кушылабыз. Һәм инде иске мастак, зирекле яңа кулатка һәм иске кулатка бистәсенә дә әлеге музыкаль сәламне юллыйбыз. Ярый әле син бар, сагышларны куып тараткан. Йөрәгемә назлы сүзләр табып, бердән берем дип яраткан. Син бар әле ярый тормышымда, караңгы төндә көтергән иртәне. Син бар җаным ярый, син бар әле, ярата алмаган миннән бүтәнне. Йөрәгемдә минем ярый син бар, керсез сиюнан ахактан йоклаган. Минем өчен янып килгән җанда, мәхәббәтнең учагын саклаган. Син бар әле ярый тормышымда, караңгы төндә көтергән иртәне. Син бар җаным ярый, син бар әле, ярата алмаган миннән бүтәнне. Уйларымда татлы хисләрем бар, йөрәгемдә тик син бер яраткан. Күңелемә шатлык бәхет эстәп, иртәләрен мине үбеп уяткан. Син бар әле ярый тормышымда, караңгы төндә көтергән иртәне. Син бар җаным ярый, син бар әле, ярата алмаган миннән бүтәнне. Син бар әле ярый тормышымда, караңгы төндә көтергән иртәне. Син бар җаным ярый, син бар әле, ярата алмаган миннән бүтәнне. Син бар җаным ярый, син бар әле, ярата алмаган миннән бүтәнне.
Yarata almagan minnen bütenne. Sen bar canım, yarı, sen bar hele. Чираттагы кытлау хатын без Ульяновск шәһәреннән алдык. Бүген 8 март көнне Халыкара хатын-кызлар бәйрәмендә үзенең матур туган көнен чын ир-ат, Яңа Зимница авылында туып үскән Раил Ринат улы Саитов каршылый. Шул уңайдан аны яраткан әнисе Мөнзилә Камиловна, апасы Раилә, җизнәсе Радик һәм яраткан племяннигы Амирчик ихластан котлыйлар. Безнең Раилебыз бу матур бәйрәм көнне тугангамы бик җылы күңелле, йомшак, назлы бала булды. Яшь кенә булса да, ул туганнары, дуслары арасында бик авторитетлы, абруйлы кеше. Һәр туган кардәше, дусты өчен гел борчылып, кайгырып яши. Авырлык туса, нинди дә проблеманы чишәргә кирәксә, без беләбез. Энебез ишеткәч үк беренче булып килеп җитәргә тырышачак. Кайсы яктан гына карасаң да, бик булдыклы, эш сөючән, бик уңган ир-егет ул. Һәм без барыбыз да аның шушы матур сыйфатларына сокланып туя алмыйбыз. Һәр вакытта да шундый булып калуын телибез. Яраткан хатының белән безне сөендереп, матур гомер итегез. Безнең шатлыкка матур-матур, саулыклы бәбиләр тудырыгыз. Ике кайын янәшә үссә, яфраклары гел шаулаша. Ике чибәр бергә килсә, сандугачлар кебек сайраша. Сезгә гомер буе сандугачтай сайрашып, күгәршендәй гырлашып, бер-берегезне куандырып, бер-берегезгә көндә бәхет, елмаю бүләк итеп, гомер кичерергә язсын диләр алар. Тормыш юлларына муллык яусын, көмештәй саф булсын сөюләр, Кәүсәр чишмәседәй шифа булсын сезнең бергә үткән гомерләр. Котлы булсын яшьлек тантанасы, котлы булсын сөю хисләре, зур уңышлар белән алга илтсен сез барачак гомер юллары. Ә хәзер Раилны яшьлек таңында килгән туган көне белән котлап, язган якыннарының хисләрен дәвам итеп, матур җыр яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Яшә җирдә җыр калдырып, җырың онытылмасын. Җырланмаган җырың калып, үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Кылган гамәлләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең суынмасын. Кылган гамәлләрең өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә нурың калсын, ул нур тыныкланмасын. Нурсыз үткән гомер өчен үкенерлек булмасын. Яшә җирдә эз калдырып, эзләрең
Ökünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kaldırıp ezlerin soğunmasın. Kılgan gamellerin ışın ökünürlük bulmasın. İsmin kalasın, ismin ölümsüz olsun. Senin kalgan buğunlarga yanışım ayak bulsun. Yaşa jirde iz kaldırıp izlerin sığınmasın. Kılgan ömellerin ışın ökünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kaldırıp ezlerin soğunmasın. Kılgan gamellerin ışın ökünürlük bulmasın. Ökünürlük bulmasın. Ökünürlük bulmasın. Yaşa jirde iz kaldırıp Чираттагы кытлау хатын без кабат Урта Терешка авылыннан алдык. Бу юлы Урта Терешка авылының урта мәктәбе 5нче сыйныф укучысы Фатхуллина Карина Раилевна үзенең беренче укытучысы Халида Фатиховна Сайфетдинованы һәм әлеге сыйныф җитәкчесе Аделия Адельшевна Авясованы матур бәйрәм белән котларга теләк белдерде. Хөрмәтле укытучыларым, бүген әниләр бәйрәме дип әйтәләр. Сез дә бит безнең мәктәптә булган икенче әниләр. Шуңа күрә бу бәйрәм шиксез сезнеке дә. Бар кылган яхшылыкларыгыз, биргән белемегез өчен рәхмәт белдерәм. Аллаһ Тәгалә сезгә эшегездә уңышлар бирсен, гаиләләрегездә тынычлык, тантана итсен. Мәңге бәхетле булып яшәгез. 8нче март бәйрәменә җыярга юк чәчәкләр. Алар әле әкрен генә кар эргәнен көтәләр. Тик шәшкәдән дә назлырак сүзләр җиткерәм сезгә. Рәхмәт белем биргән өчен, вакыт кызганмый безгә. Рәхмәт сезгә булган өчен үрнәк куярлык затлар. Бәйрәм бүген үтеп китәр, ә гомерләр алга атлар. Атлаганда сезне саулык бер кайчан ташламасын. Гомерегез озын булсын, кайгылар очрамасын. Хөрмәтле Халида Фатиховна һәм Аделия Адельшевна, укучыгыз Карина Фатхуллина юллаган матур җырны да рәхәтләнеп сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Бәйрәмегез котлы булсын. Biz bo'lsin deyib tirishib kun itamiz. Duosi o'rtab tonglarini umid bilan kutamiz. Birga birdamlikda gunnayamli bu turmush. Bir-biriga
ömürde sen matur yaşarga tırış birge birdemlikte günne yemli bu turmuş bir-birgen ömürde sen matur yaşarga tırış dostlar bulsun yanımızda en yakınlar yanaşa qanatlı bo'lgan xiyollar alga chaqirib indasha birga birdamlikda gunnayamli bu turmush bir-birgan ömürde sen matur yaşarga tırış birga birdamlikda gunnayamli bu turmush bir-birgan ömürde sen matur yaşarga tırış birge bulayık, birdem bulayık turmuşlarni gül edik baxtli shodliqlar bilan birge ömürler kütik birge birdamlikda gunnayamli bu turmush bir-birgan ömürde sen matur yaşarga tırış birge birdamlikda gunnayamli bu turmush bir-birgan ömürde sen matur yaşarga tırış bir-birgan ömürde sen matur yaşarga tırış matur yaşarga tırış İhtibarlı bulgan İski Kulatka 1-nji номерлы урта мәктәбенең ир-атлар коллективыннан biz бүген шулай ук кутлау хаты алдык. Алар ихластан үзләренең хезмәттәш хатын-кызларын, әлеге мәктәптә эшләп чыккан бар ветеран хатын-кызларны да бүгенге бәйрәм белән кутлыйсылары килә. Ел сайын берсен-берсе алмаштырып бәйрәмнәр килә тора. Ыгызыгы, мәшәкать эчендә, иртән дә, төнне дә язган планнар, тикшергән дәфтәрләр, куйган максатлар, дәүләт имтиханнары турында уйлап, укучыларыгыз турында кайгыртып, сез күп бәйрәмнәрнең тәмен сизми дә каласыз. Ләкин бүген гади бәйрәм түгел. Бер генә көнгә булса да, бар эшләрегезне онытып, үз-үзегезгә, якыннарыгызга вакыт бөлеп чыгарсагыз иде. Хатын-кызларны ир-атларга караганда күпкә көчсезрәк диләр. Ләкин без моның белән килешмибез. Чөнки хәзерге хатын-кызлар алар ир-атлардан да күп яктан көчлерәк. Кадерле хезмәттәшләребез, бу матур бәйрәмегез белән кутлап, иң беренчедән сезгә гомер буе үзегезне көчсез затлар икәнлегегезне онытмаска өндибез. Чөнки сез көчсез булсагыз, безгә сезне тагын да яратасы, иркәлисе һәм назлысы килә. Тормышларыгыз гөрләсен, саулыгыгыз нык булсын. Кутлы гәле бәйрәм белән, бүген хатын-кыз көне. Онытмагыз, төнлә инде керер ир-атлар төне. Bir gene kün beyram deyip keyifler pişirmegiz. Beyram bilen kadrimiz birge gitti demegiz.
Biz sizni kun sayın şulay hürmetlibіз нык итеп. Рөхсәт итегез бүләккә җыр яңгыратып китик. Кадерле Иске Кулатка 1 номерлы урта мәктәбендә хезмәт итүче хатын-кызлар һәм әлеге мәктәп ветераннары, игътибарлы ир-атлар сезгә бүләккә җыр юллыйлар. Кабул итегез, бәйрәмегез котлы булсын. Бар türlüsü, бар sarısı akılları, beyremin bilen kutlarga kirek kızlar, roza şeşkelerin tutup gelirmin yanlarına, yaratılımını anlarsın. Salsan taşlarına, kabul etsin şeşkelerim, alsın al kızlarım. Bule gidem şeşkeme bilen, yüreğim yalpınarım. Kullarımı da güzel şeşken, Üzdüm tikisinin üşün, üzdüm sina anılattırga, yaratonun küşün, roza şeşkelerin tutup, gelirmin yanlarına, yaratılımını anılarsın, kutsalsan taşlarına. Kabul etsin şeşkelerim, alsın al kızlarım. Bule gidem şeşkeme bilen, yüreğim yalpınarım. Şirin hislerini rozalar söyler diler, benim ihlas yüme şahit şeşkeler, roza şeşkelerin tutup gelirmin yanlarına, yaratılımını anlarsın. Salsan taşlarına, kabul etsin şeşkelerim, alsın al kızlarım. Bule gidem şeşkeme bilen, yüreğim yalpınarım. Чираттагы котлау хатыбызны без Ерак Мәскәү шәһәреннән алдык. Бүгенге матур бәйрәм белән Иске Кулатка бистәсендә гомер итүче яраткан әниләре, сөекле әбекәйләре Наилә Әсраровна Муратованы ихластан, кызы Гүзәл, кияве Иван, яраткан аныклары Даниил һәм Денис котлыйлар. Әникай, бүген синең яныңа килергә дип бик ахталдык, ләкин барып чыгып булмады.
аңлый торгансыңдыр. Үсеп җитеп киттек тә хәзер һәммәбезнең үз мәшәкате. Ләкин без күңелебез белән синең янәшәңдә. Рөхсәт ит бу матур бәйрәм белән сине котларга. Синнән дә гүзәлрәк, якынрак кешебез безнең юк бит дөньяда. Шунлыктан сине нык сагынып, хөрмәт итеп яшибез. Әнкәйләргә Алла ярдәм бирсен. Аларгадыр бөтен авырлык. Әнкәйләргә безнең йылдызлардан, я кояштан һәйкәл салырлык. Давылларга каршы китәбез без. Утлар, сулар күпме кичерә. Туган өйгә юлны онытабыз. Әнкәйләр барсын кичерә. Якын дуслар ташлап китә безне. Хыялларын күпләр югалта. Әнкәйләргә кайтып егылабыз. Әнкәйләр безне юата. Алар гына безне онытмыйлар. Алар гына чынлап ярата. Синең белән бергә сөенә дә, кайгыларың булса тарата. Жан җылысын тоя күңелебез, әнкәй кешен тоя кулыбыз. Безгә бер дә үпкәләмәсеннәр, әнкәйләргә сәҗдә кылыгыз. Яратканыбыз безнең, истәп шуны әйтәсебез килә. Әгәр борчы мәшәкатьләр китергән мизгелләребез булса, я кай чакта авыр сүзләр әйтеп кәефеңне төшергән булсак, зинһар гафу ит. Бел, без сине нык яратабыз. Мин язларга тиңлим сине, әнкәй. Якты язлар кебек карашың. Күңелеңдә бары изгелекләр, якты юллар гына ярасын. Һәр вакытта алга барасың. Мин күзләргә тиңлим сине, әнкәй. Сары сагыш сары күзләрдә. Үткәргәнсең күпме югалтылар. Алар чагыла синең гезләрдә. Үпкәләмә, әнкәй, күзләргә. Ак кышларга сине тиңлим, әнкәй. Ак бәс кунган инде чәчләргә. Ак чәчләрдә ак күңелләр белән язсын, әнкәй, диеп бәшәргә. Ак кышларда бергә яшәргә. Хөрмәтле Наилә Әсраровна, Мәскәү шәһәреннән балаларыгыз юллаган сәламне шәшми түкми матур җырга төреп сезгә җиткерәбез. Бәхетле булыгыз. Кояш кебек нурлы ниемә багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни, яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрен бирергә дә, юлатырга һәр чак әзерсең. Сау сәламәт булып яшә, әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә, әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Күзләреңдә якты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен, әни, йолдызларның син иң
яктысың. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Бүләк итәм сиңа җырымны. Hörmətli tamaşaçılar, бүгінгіге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Кабаттан бар хатын-кызларны да матур бәйрәм белән котлыйбыз һәм исәнлек, саулык телибез. Бүгінгіге хушлашам, киләсе очрашуларга кадәр хуш, сау булыгыз.